Әссәламәгаләйкүм, исәнмесез. Хөрмәтле коллегалар һәм килгән кунаклар, без БРИКС илләренең Изге Коръән премиясенә багышланган матбугат конференциясен башлап җибәрәбез һәм безнең бүгенге спикерлар. Мөфти Рушан хәзрәт Аббясов, Россия Мөфтиләр Шурасы рәисенең беренче урынбасары, Россия Федерациясе мөселманнары Диния нәзарәте рәисе урынбасары, БРИКС илләренең Изге Коръән премиясен оештыру комитеты рәисе һәм Ренат хәзрәт Абянов, Россия Федерациясе мөселманнары Диния нәзарәте мәдәният департаменты җитәкчесе. Рушан хәзрәт, иң беренче булып сүзне сезгә тапшырабыз. Гомумән, шушы көннәрдә әле Изге Коръән премиясеннән кала бик күп зур чаралар узачак, шулар хакында һәм гомумән менә әлеге чараның төп идеясе һәм миссиясе. Һәм тагы бер генә сорау бирәм, бу ел саен уздырыла торган чара булачакмы, я булмаса бер генә узып, шуның белән тәмамланамы? Рәхмәт. Бисмиллахи рахмани рахим. Альхамдулилла вассалату вассаламу аля расулилла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле безнең коллегалар, сезне чын күңелдән ислам сәлам белән сәламләп, зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Инде Аллага шөкер, без бүгенге көндә изге Мухаррам аенда шундый зур, мөһимле Казаныбызда чиратларны үткәрәбез. Инде билгеләп әйттек, иң беренчедән, гомумән, беренче тапкыр БРИКС премиясе, Коръән премиясе узаячак, Алла куша. Әлбәттә, һәр дәүләтнең үзенең бар Коръән ярышмалары. Без һәр ел Мәскәүдә үткәрәбез Мәскәү Куран ярышмасы халыкара. Анда 40-тан артык дәүләтләр килә. Сауди Арабстан булсын, Индонезиялар, Малайзиялар да булсын, һәр дәүләтнең үзенең Куран ярышмасы бар, халыкара Куран ярышмасы бар. Әмма дә ләкин шундый бөек булган хәзерге сәгатьтә һәм билгеле булган БРИКС организациянең әле беренче тапкыр үти торган безнең шушы премия. Бу ел номинация буенча ул тилява була. Тилява ул матур Коръән Кәримне уку. Биттән, яттан белү түгел, хафизлык түгел. Хафиз качан инде бөтенләй кеше яттан Коръән Кәримне белә. Әмма безнең номинация була тилява Коръәнне матур иттереп, таҗвид белән аны матур гына укып чыгарга. Ул бик матур була, чөнки безнең 22 дәүләттән килә торган кунакларыбыз бар. Иң беренчедән ул БРИКС дәүләтләре килә торган. Һәм дә без инде БРИКС плюс куйдык, чөнки араб илләреннән дә бик теләүчеләр күп булды. Шуның өчен безнең шундый безнең өчен без араб илләре белән күп эшлибез. Әмма дә ләкин шундый экзотический безнең өчен мусульманнар белән бик әз, мәсәлән, Бразилия мусульманнары белән алардан килә кунаклар, Индиядан, Кытайдан, Кытайдан да була Алла бирсә, Эфиопия булсын. Шушы дәүләтләр белән без әле беренче тапкыр шундый конкурс Куранна чакырдык һәм дә Алла бирсә, аларның килүләре, мин уйлыйм, безнең өчен дә бик кызык була. Һәм әлбәттә араб илләре, араб дәүләтләре дә киләләр, иншалла, тәмсилләре. Һәм дә иншалла безнең нинди ниятебез бар? Иншалла шушы премияне, БРИКС премиясын туктатмыйча, һәр ел аны төрле дәүләтләрдә үткәрергә, БРИКС дәүләтләрендә үткәрергә. Шундый бер фикергә Алла бирсә, без киләчәкбез, мин уйлыйм, һәм дә иншалла ул инде, мәсәлән, бу ел Россия председатель рәислекне алып бара БРИКСта, һәм дә без инде Россиядә, Казанда үткәрәбез, чөнки Казан шушы БРИКС бөтен булган актив мәсьәләләрне кабул итә. Мәсәлән, әлеге генә спорт уеннары үтеп китте. Без инде үзебезнең яктан дин әһелләре буларак тырышабыз рухи ягыннан да шушы дәүләтләрнең арасын ныгытырга. Бу иң мөһиме, иң мөһим безнең посылыбыз инде. Беренчедән. Икенчедән, бик зур безнең чиратыбыз. Әйткәнчә, без шушы фурсәттән файдаланып тырышабыз БРИКС мусульман лидерларын да чакыртырга кунакка. Алар бөтенесе киләләр, иншалла, һәм дә алар да бергәләшеп алар белән бик кирәкле, бик мөһим бер документны без кабул итәргә ниятләндек, Алла бирсә. Шул резолюция. Ул резолюциядә иң мөһиме безнең үзебездә тату яшәү, ерак булырга һәм дә яшьләребезне сакларга булган төрле экстремист, радикаль һәм террорист фикерләрдән һәм дә тынычлыкта, иминлектә яшәргә, төрле милләт булган дәүләтләрдә дә тынычлыкта, иминлектә яшәргә. Һәм, әлбәттә, бу кирәкле, иң мөһим бүгенге көндә без үзебез күрәбез, бик бик тә күп төрле фикерләр безнең гаилә турында. Ничек безнең әби-бабайларыбыздан калган традицион гаиләне саклау, чөнки үзегез күрәсез, безнең кайбер Европа дәүләтләрендә шушы нәрсәне бозып, гаиләләрне бозып, бу нәрсәгә китерәләр, без инде аны үзебез күрәбез һәм сизәбез. Һәм дә аның турында да тырышабыз кирәкле сүзләр әйтеп куярга Алла бирсә. Һәм безнең шулай ук үзебезнең шул вакытта да, шушы эш көндә программасында бик мөһим тагын да бер зур конференция булачак. Ул безнең Духовный шелковый путь дигән конференция. Анда да без үзебезнең коллегаларыбызны чакырып, Кытайдан, Урта Азиядан, Казахстан, Кыргызстан, Узбекистан, Таджикистан дәүләтләрдән шулай ук муфтиләрне, имамнарны чакыртып, без дә шушы ничегрәк бүгенге көндә без дин әһелләре буларак үзебезнең мирасыбызны саклау, үзебезнең әхлак ягыннан биек Евразиядә саклар өчен. Вот аны да, аны турында да иншалла сөйләмәкче булабыз һәм зур международный бу проект була. Шушы эш көндә бик кадәр актив рәвештә шушы эшләребезне иншалла без инде башкарабыз. Тагын да әйтеп куям, 24-ендә Алла бирсә безнең конкурсыбыз башлана. Корстон отель залында, бальный залда кем тели килергә, ишекләр ачык. 24-ендә 11 сәгатьтән алып кичкә кадәр, сәгать 6-7-ләргә кадәр бөтен конкурсный программаны тыңларга була. Һәм бөтен кешегә кереп була. Бу бушка. Бушка, әйе, бушка. Ул бушка, кем тели тыңларга, әйткәнчә, 22 дәүләттән килгән безнең конкурска төрле дәүләтләрдән конкурсантлар бик матур итеп чыгыш ясарлар һәм аны тыңлап була. Һәм безнең шулай ук международный жюри бик дәрәҗәле кешеләр киләләр, алар бөтенсен тыңлап, алар инде бәяләрне куярлар. Бу 24-нче безнең Алла бирсә июль көнендә. 25-ндә безнең шушы духовный шелковый путь пленар җыелышы һәм дә шулай ук чакырам безнең прессаны, кем тели бөтенсен күрсәтергә, тыңларга. Ишекләр ачык бөтенесенә. Анда да була төрле булган безнең кунакларыбыз белән дә күрешергә, сөйләшергә Алла бирсә. Бу инде безнең 5нче международная научно-богословская конференция Духовный шелковый путь исемле. Ул ярты көн пленар җыелышы үтәр, аннары секцияләр буенча безнең очрашулар һәм шулай ук националь библиотекада Алла бирсә, китапханада без инде үткәрәбез яшьләр өчен бер форум. Анда да үзебезнең тәҗрибәләребезне сөйләрбез, ничегрәк без яшьләр белән эшлибез. Ә инде 26-сында җомга көнне Алла бирсә, сәгать 5-тән алып, 5-тә уже программа башлана, сәгать 7-гә кадәр матур иттереп Аның турында инде Ренат хәзрәт сөйләячәк. Матур гына без тырышырбыз күрсәтергә торжественную церемонию закрытия. Анда инде Коръән уку да булыр һәм дә кирәкле яшьләребезгә дә, бөтен кешеләргә посыллар булыр, Алла куша. Ул да бик кызык була, чөнки безнең Мәскәүдә үткәрә торган вакытта без тырышабыз аны не просто Коръән укуны тыңлау гына, но и кирәкле фикерләрне җиткезергә. Бүгенге көндә булган проблемаларны, аларны күрсәтеп, матур гына җиткезеп куярга Алла куша. Рәхмәт, хәзрәт, ләкин менә монда телефонга язалар, зинһар өчен безнең рус теле коллегалар өчен дә бик кыскача гына менә боларны яңадан сөйләп узсагыз иде. Яхшы. То есть о мероприятиях, о финале и жители Казани куда могут попасть, где могут принять участие, где послушать. Спасибо большое. Еще раз всех рад приветствовать. И хочу сказать, что мы собрались в преддверии очень важных международных мероприятий, которые при поддержке аппарата Раиса, правительства Республики Татарстан, при поддержке также наших коллег духовных управлений мусульман Республики Татарстан, мы проводим уникальный конкурс. Хочу подчеркнуть, он впервые проводится именно как конкурс организации БРИКС. Это наша идея, которая родилась в России. И при поддержке Гуманитарного университета имени Мухаммада бин Заида Объединенных Арабских Эмиратов. Это в партнерстве такая идея родилась, потому что в этом году Объединенные Арабские Эмираты вступили в БРИКС официально, и мы хотели также наполнить вот эту организацию, которая сегодня в разных сферах проводит большие мероприятия. Недавно, мы знаем, в Казани прошли спортивные мероприятия. Мы же, являясь такими народными дипломатами, духовной дипломатией занимаясь, хотим показать именно то, что нас также, представителей мусульманства, объединяет со странами БРИКС. И хочу подчеркнуть, уникальность в чем заключается. Например, у нас проходит в разных странах свои международные конкурсы. У нас традиционно в Москве проходит Московский международный конкурс Корана, в Саудовской Аравии, в Индонезии, в Малайзии, Марокко и в других странах, и наши участники тоже там участвуют. Но это конкурсы стран. А вот именно стран БРИКС, которые мы хотим, начиная первый конкурс здесь в России, в Казани, дальше хотим продолжать, чтобы в разных странах БРИКС этот конкурс, та страна, которая будет председательствовать, продолжала эту добрую традицию. Там на следующий год, например, Бразилия председательствует, чтобы такой же конкурс стран БРИКС прошел, например, в Бразилии. И дальше в других странах. Потому что в этих странах еще мы не слышали, чтобы проходили международные конкурсы. Поэтому вот мы даем такой важный старт сегодня такому большому мероприятию. 22 страны, то есть у нас стран БРИКС только 10, поэтому мы назвали плюс, потому что многие страны из арабского мира также изъявили желание. Такие для нас, может быть, страны, с которыми мы тесно не работали, Китай, Эфиопия, Индия, Бразилия, будут впервые принимать участие вот на этом конкурсе. То есть они тоже направляют своих конкурсантов. Это тоже будет очень интересно. 24 числа в отеле Корстон, в зале бальной, можно будет полностью прослушать всю конкурсную программу, начиная с 11 часов и до вечера. То есть за один день мы прослушаем всех 22 участников стран БРИКС. Это наша программа. Затем следующее важное мероприятие, которое у нас состоится 25 июля, это наш большой международный проект, 5-я международная научно-богословская конференция «Духовный шелковый путь. Значение религиозных ценностей в пространстве Большой Евразии». Это конференция, которая началась в Китайской Народной Республике, в городе Урумчи в Синьцзян-Уйгурском автономном районе в 2016 году. Затем мы ее продолжили в Булгарах, открывая академию, Булгарскую исламскую академию. Затем конференция прошла в Бишкеке, в Кыргызстане, потом в Казахстане, и вновь мы возвращаемся в Россию, в Казань, и юбилейная первая конференция как раз пройдет, иншаллах, 25 июля в четверг. Пленарное заседание начнется с 10 утра, и до 2 часов пройдет 2 пленарные заседания. Там также будут участники из вышеперечисленных стран. Это и Объединенные Арабские Эмираты, очень высокое представительство Исламской Республики Иран. Хочу отметить участие министра Вакуфов Арабской Республики Египет. Его только буквально 2 недели тому назад президент Египта утвердил в этой должности. И его первый визит в Россию, первый международный визит, он как раз посвящен визиту в Россию. и будет участвовать на этой конференции. То есть это еще раз показывает, что сегодня арабо-исламский мир очень близок к нам, разделяет те ценности, с которыми выступает наша страна. Это, конечно же, у нас и королевство Бахрейн, это у нас и Узбекистан, государство Катар, Казахстан. Даже духовный шелковый путь, он больше как раз направлен был теме нашего исторического шелкового пути, который начинался из Китая. И вот по этому шелковому пути раньше, занимаясь торговлей, в том числе занимались распространением ислама на территории наших стран. И самое интересное, что нас объединяет, это практически весь тюркский мир, с одной стороны, с другой стороны, это и одна правовая школа, ханафитский мазхаб в этих странах. И сегодня мы продолжаем эти наши добрые традиции, обсуждаем как раз религиозные ценности Большой Евразии. Программа дальше продолжится уже, завершающий день будет 26 июля в пятницу. А мы вместе с нашими коллегами из Объединенных Арабских Эмиратов проведем благотворительную акцию. Мы, когда поставили, так как 24-го я уже отметил, что вход бесплатный для всех желающих, а 26-го мы, значит, по билетам, то есть, в принципе, небольшая сумма, стоит попасть на мероприятие, на торжественную церемонию закрытия нашего конкурса. Но, опять же, эти деньги мы не берем себе, мы не зарабатываем, а мы приняли такое важное решение, что деньги, которые мы получим от продажи билетов, мы потратим их на издание священного Корана, который у нас делает мечеть Ярдем в Казани. Это для слабовидящих наших братьев и сестер по системе Брайля. И мы в пятницу в 11 часов в мечети Ярдем проведем вот эту церемонию передачи отпечатанных этих Коранов всем тем, кто нуждается. Вот, эту важную миссию, это опять для нас очень важная такая благотворительная составляющая, поэтому все те, кто будут участвовать на этом мероприятии, практически будут участвовать в благотворительной акции. Да, кто придет на мероприятие, они будут участвовать в благотворительной акции, и мы эти Кораны, иншаллах, передадим не только в Татарстане незрячим, но и у них есть список, и в Дагестан, и в другие республики, где есть потребность, кто хочет читать Коран по шрифту Брайля, то есть они смогут как раз получить эти священные Кораны. А те, кто придет на мероприятие, оплатив билет, они, получается, участвовали в этой благотворительной акции. Само торжественная церемония закрытия пройдет, Алла бирсә, 26 июля в начало уже в 17:00. До этого сейчас Ренат хәзрәт более подробно расскажет, что будет ожидать наших гостей в фойе зала и сама какая будет постановка, потому что будет не просто чтение, не просто красивое искусственное чтение Корана, но и будет очень переданы важные духовные смыслы. Ну и также хотел бы вот пригласить всех наших коллег из средств массовой информации осветить важное событие. Это принятие важного документа 26 в 16:00, то есть за час до начала конкурса, церемонии закрытия конкурса Корана, мы, духовные лидеры мусульман стран БРИКС, примут очень важный документ. Этот документ говорит о таких важных направлениях, как многополярности в мире. Этот документ будет говорить о важности не поддаваться на радикальные, экстремистские, террористические сегодня призывы, которые, к сожалению, происходят в мире, в разных уголках наших стран, а все-таки религия ислама — это религия мира, добра, чтобы мы проповедовали вот это направление. Ну и, конечно же, следующий важный посыл, третий посыл, это, конечно, сохранение духовно-нравственных ценностей. Мы видим, что сегодня, к сожалению, в ряде стран Запада пытаются полностью поменять все то, что сотворил Творец, Создатель, Всевышний Аллах, понятие семьи, понятие нравственности. И наша задача сегодня сохранять и приумножать все то, что даровано нам Всевышним. Поэтому вот этот документ будет принят как раз 9 странами, нашими духовными лидерами стран БРИКС, мусульманскими странами БРИКС. Поэтому это тоже будет таким нашим важным вкладом в укрепление и развитие наших двухсторонних отношений с нашей страны с исламским миром. Спасибо большое. Ренат Хазрат, передаем слово вам. Расскажите, пожалуйста, поподробнее, что ждет зрителей непосредственно 26 числа, какие форматы, что в постановке будет. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт сезгә игътибарыгыз өчен. Беренчедән, безнең өчен ул зур горурлык, чөнки шушы көннәрдә безнең Казаныбыз яңадан мәдәни, дини башкалага әйләнә ислам дөньясында. Шуңа күрә безнең өчен ул да бик зур шатлык. Рөхсәт итсәгез, кыска гына әйтеп куйыйм, нинди бездә анда хәрәкәтләр булыр. В первую очередь хотелось бы сказать, что вот уже на протяжении многих лет конкурсы проводимые, или крупные мероприятия, которые мы проводим, они направлены на то, чтобы и религиозной, и светской аудитории было одинаково интересно. И многие наши мероприятия, организованные при благословении муфти шейха Равиля Гайнутдина, они ориентированы на широкую аудиторию. И это, к слову сказать, было отмечено нашими арабскими коллегами в 2015 году. Рушан Хазрат совместно с делегацией российских мусульман получил в Объединенных Арабских Эмиратах премию, Дубайскую премию, которая отметила вот именно вот эти мероприятия, посвященные Корану, как одними из лучших проводимых в мусульманском мире. И вот на днях, это почетно и ответственно вдвойне, подобный конкурс с такой широкой географией будет проходить в Казани. Отрадно отметить то, что в первую очередь в тесном сотрудничестве с Министерством культуры Республики Татарстан мы хотели бы предложить в первую очередь ряд активностей для наших гостей. В фойе бального зала будет проводиться выставка, где помимо каллиграфии, представленные современными художниками, будут представлены также литографические издания, которые были выпущены в конце 19-го, начале 20 века, будут представлены экспонаты Национального музея, где помимо книг, макетов мечети будут также предложены для экспонирования уникальные вещи, опять-таки связанные с нашей историей, с личностями религиозными, о которых известно не только в России, но и далеко за пределами, в частности, муфти Резаиддин Фахриддин. Помимо этого, люди смогут, пришедшие на мероприятие, принять участие во время посещения выставки в том, чтобы каллиграф смог красиво написать имена либо короткие молитвы, которые они дальше могут в качестве шамаилей повесить у себя дома. Ну и, конечно же, сама программа, культурная программа, которая предусматривается на церемонии закрытия, она будет интересной, опять-таки, светской аудитории, людям более религиозным. Почему? Потому что, во-первых, будут читать лучшие чтецы Корана. Это уже по себе великое искусство, потому что без, естественно, музыкального сопровождения люди красотой голоса погружают слушающих в глубинные смыслы священного Корана. Во-вторых, на мероприятии будут принимать участие видные деятели культуры Республики Татарстан, режиссер нашего торжественной церемонии закрытия будет Рамиль Сибгатуллин. Актерами мероприятия, которые будут говорить о духовных ценностях, будет всем известный наш дорогой друг Фанис Зиганшин. Амир Ахмадишин в качестве ведущего будет совместно с Ильдаром Галиевым, руководителем Международного департамента Дум РФ, Ришат Ахмадуллин. В рамках мероприятия у нас примет участие Государственный хор Республики Татарстан. Будет, в частности, также представлена хореографическая группа, но опять-таки группа «Кристалл» и Дамир Булатов, но хореография будет, опять-таки, она будет особой, соответствующей непосредственной теме нашего мероприятия. Поэтому, начиная буквально с первых шагов и до последних секунд, зрителям дается такая прекрасная возможность соприкоснуться с глубинными смыслами Корана и также увидеть красоту носителей этой религии. В частности, продолжая слова Рушан Хазрата, хотелось бы сказать, что мы дарим людям не только возможность послушать лучших чтецов Корана, но и в прямом смысле хотели бы людям сделать подарок. Поэтому каждому человеку, который придет на это мероприятие, будет подарен красивый Коран, который он сможет читать, познакомиться с ним, соприкоснуться с смыслами, либо, возможно, подарить кому-то из своих друзей, либо родителям, либо братьям, сестрам. В любом случае, этот Коран, он опять-таки позволит людям еще раз ощутить свою сопричастность к исламской традиции. Ну и отрадно, получая сообщения от наших друзей, что это мероприятие заинтересовало не только последователей ислама, но и людей разных вероисповеданий, поэтому этот конкурс, он не ограничивается сугубо мусульманами, но также будет интересен людям, которые исповедуют и другие традиционные религии нашей страны. Поэтому хотелось бы, чтобы это мероприятие, оно не оставило никого равнодушным и стало вот в череде крупных событий, которые происходят регулярно в прекрасной Казани, одним из ее украшений. Спасибо. Спасибо вам большое, уважаемые коллеги. Давайте перейдем к вашим вопросам. Татаринформ. Татаринформ, Сулейман Жамиль. Рушан Хазрат, вы упоминали, собственно, конференцию, пятую международную. Она будет проходить в Корстоне, так? Да-да-да, все будет там проходить. Да, и вы говорили, что параллельно в Национальной библиотеке, если я правильно понимаю, будет форум для вечером молодежи. 25 числа в Национальной библиотеке в 17:00 будет молодежный форум для как раз молодежи. Это совместно мы делаем с Министерством молодежи Республики Татарстан при поддержке правительства республики. Там выступят, значит, наши гости из стран БРИКС, из Китайской Народной Республики, из Эмиратов, из Ирана, и поделятся своим опытом, как идет взаимодействие с молодежью в их странах. Ну и, соответственно, ответят на вопросы молодежи, которые будут у нашей молодежи, присутствующей на мероприятии. Да, можно второй вопрос по поводу содержания, собственно, конференции уже международной научной, которая пройдет в Корстоне. Я понимаю, что это будет больше такая беседа религиозных деятелей от стран БРИКС и из арабского мира, но все-таки есть какая-то ключевая тема, может быть, как общее какое-то направление мысли, может быть? Молодежный или же общий? Нет, вот уже, который пройдет в Корстоне. Научно-практическая конференция. Да, научно-богословская конференция, да. Но основное это сегодня, в принципе, то, что волнует всех нас, то, о чем я сказал. Во-первых, большое пространство Евразии, потому что эта тема сегодня очень востребована, актуальна. Это тема наших братских взаимоотношений со странами, в том числе Азии, Средней Азии, потому что сегодня мы видим, есть разные, значит, течения, которые, да, к сожалению, поднимаются в отношении и в том числе трудовых мигрантов и так далее. Но и в целом наш основной посыл – это религиозные ценности. То есть когда мы приезжаем друг к другу в гости, значит, соответственно, наша сегодня задача религиозных деятелей призывать наших граждан правильно себя корректно вести с учетом нашей религии, да, то есть и то, о чем мы говорим, религиозные ценности, чтобы сегодня не было вот этих настроений, как и в нашем государстве, да, то есть мы примерно видим, наблюдаем, что происходит, так и, соответственно, мы когда-то куда-то выезжаем, тоже себя правильно, корректно вести. То есть сегодня фактор религиозных деятелей то, чтобы мы смогли сохранить межнациональный мир, межрелигиозный мир и не допустить сегодня конфликтов и войн на религиозной национальной почве. То есть и эти все ценности как раз каждый наш уважаемый спикер, это люди с таким очень высоким, богатым опытом своей работы, они поделятся то, как они это делают в своих странах. Да. Разрешите еще один вопрос, более меркантильный. О каких суммах вообще идет речь? Вот 26 числа по входным билетам, вот, который была про благотворительность? Значит, от 500 до 1500 рублей билет. Камиля, Татар-информ. Хәерле көн, Камиля Билалова, Татар-информ. БРИКС илләренең Изге Коръән премиясендә Россияне кем тәкъдим итәчәк? Аның турында кыскача гына информация. Әйе, бу елда безнең, әлбәттә, без беренчедән сайлауларны үткәрдек һәм дә безнең нәтиҗә буенча безнең Россиядә катнаштылар Татарстаннан, Дагыстаннан, Ингушетиядән, һәм без инде безнең жюри сайлады Ясер Дадарбеков. Ул хәзерге сәгатьтә безнең Саратов өлкәсендә хезмәт итә. Андагы аларның мәдрәсәсендә укытып бара. Һәм дә ул инде 5 кешеләрдән берсе булып, аның бик кадәр матур тавышы, бик матур тәҗвидләр белән ул укып чыкты. Һәм дә ул, Алла бирсә, Россияне тәкъдим итәр безнең шушы ярышмада. Әмма фурсат бирелде бөтенесенә, кем теләгән иде, безнең 13 июль аен көнендә шушы ярышма булды. Бөтенесе үзләренең видеоларын җибәрделәр. Безнең жюри аларны тыңлап, сайладылар шушы Ясер Дадарбековны. Ул инде, Алла бирсә, тәкъдим итәр безнең Россияне. Димәк, Татарстаннан катнашучылар юк. А? Татарстаннан катнашучылар Алар булмаячак. катнаштылар безнең отборочный Ләкин турда, узмадылар. әмма узмадылар. Аларның бераз теге заифлар буларак теге үтәлмәделәр. Аңлашылды. Һәрбер Но, илне әмма бер мәсьәлә генә, безнең, Алла бирсә, Россиядан судейский коллегияга кирә кешебез, аның миңа исемен язып куймадылар. Булатов Жюри составында. Жюри составында Россияда без бу мәсьәләне Камил хәзрәткә тәкъдим иткән идек, безнең хөрмәтле Татарстан муфтисына. Әмма ул үзе әйтте, мин була алмыйм, мин катнаша алмыйм, әмма ул җибәрде үзенең инде представительне, хәзер исемен миңа әйтәләр. Ул, Алла бирсә, безнең жюрида була 5 дәүләт, безнең Объединенный Арабский Эмираттан халифа Ат-Тунайҗири, ул бик кадәр билгеле кеше, ул будет председателем жюри. Ул үзе Шарджа Эмиратында Куран академиясының башлыгы. То есть ул бик дәрәҗәле, бик танылган кеше. Шулай ук безнең Бангладештан катнаша, Ираннан һәм Мисырдан, Египеттан и Россиядан. То есть 5 член жюри как раз бу 5 сайлау инде жюри системасында катнашачак, иншалла. Россияда безнең кем? Станислав. Член жюри из России. Да, Булат Мубараков. То есть ул Татарстаннан инде тәкъдим итәр. Булат Рәхмәт. Мубараков. Тагын сорау бар. Ачыклык кертү өчен генә һәрбер илдән бер генә кеше катнашачак инде Әйе. премиядән, әйме? Әйе. Һәм менә сез әйттегез, дәвамлы булыр дип уйлыйбыз, дидегез беренче премия. Башкаларга инде сез бу тәкъдимне җиткердегезме, аны хупладылармы? Әйе, бик кызыксындылар. Чөнки әйткәнчә, кайбер дәүләтләрдә шундый халыкара конкурслар үткәрелми. Һәм дә алар өчен мин уйлыйм кызык булыр. Без дә иншалла бер шундый эшле төркем ясарбыз. Безнең тәҗрибәле булган кешеләрдән, Россиядан булсын, Эмираттан булсын. Һәм Алла бирсә, без инде аларга ярдәм итәрбез, ничегрәк бу конкурсларны үз дәүләтләрендә үткәрергә инде. Мин уйлыйм, Алла бирсә, Бразилиядә булсын, Кытайда булсын, анда да кызык барып Күрергә, чөнки анда, мәсәлән, вот безнең конференциядә катнашачак Ян Фамин, ул бөтен Кытай ассоциациясенең мусульманнарының рәисе. Кытайда 42 мең мәчет бар. 42 мең мәчет бар, 50 мең имам хезмәт итә. Һәм шушы Ян Фамин, ул, Алла бирсә, киләчәк безнең җыелышка да. Ул да Кытайда ничегрәк мусульманнар яшиләр, ничегрәк эшләрен алып баралар, ул да, иншалла, сөйләячәк. Рәхмәт, Дилбәр Шәһри, Казан. Премия иясенә нинди бүләк каралган? Инде, әлбәттә, матур гына без үзебезнең премиянеке статуэткаларын бирәбез, но әмма безнең инде бөтен дәүләтләрдә кабул ителгән акча премиясе булачак. Гомумән, беренче урын алучы 7000 доллар алачак. Беренче урын, за первое место, 7 тысяч долларов бүләге. Икенче урын 5000 доллар, өченче урын алачак 3000 доллар. То есть первое место 7 тысяч долларов, второе место 5 тысяч долларов, третье место 3 тысячи долларов. Это международная практика, когда мы проводим конкурсы, дается денежная премия нашим участникам. Саллы бүләкләр. Әйе. Если есть еще вопросы, уважаемые коллеги, у нас остается буквально немного времени. Задавайте. Төп сорау, менә чаралар бик күп, вообще мероприятий с 24 по 26 очень будет много. Как и где можно пройти аккредитацию и получить полную программу, так чтобы коллеги знали, куда на мероприятие они должны отправиться, потому что по тематике все издания очень разные. Да, спасибо. Значит, вот здесь наша целая команда присутствует. Я хотел бы представить: Станислав, Рустам и Диляра. Это наша пресс-служба Духовного управления мусульман Российской Федерации. Значит, мы со своей стороны максимально постараемся облегчить работу вам, уважаемые коллеги. Мы создадим в облачном пространстве специальную папку, куда можно будет зайти, получать своевременно и фотографии, и текстовые файлы, которые будут рассказывать о данном мероприятии. Потому что я сказал, у нас несколько мероприятий, чтобы понимали, когда у нас конференция «Духовный шелковый путь», когда у нас будет заявление стран БРИКС, когда у нас будет проходить международный конкурс часов Корана стран БРИКС. Поэтому, как или сейчас озвучить, или после пресс-конференции? Наверное, после пресс-конференции лучше к Вот, ребятам обратиться. Да, к ребятам можно обратиться, оставить все контакты. Мы с своей стороны максимально постараемся поделиться всеми возможностями. У нас будет специальная зона для пресс-подходов, для интервью. Если вы заинтересовались той или иной страной, то мы с своей стороны готовы будем помочь взять интервью у них, чтобы они рассказали и поделились с вами информацией. Отлично. Спасибо большое. Если нет вопросов, мы на этом завершаем нашу пресс-конференцию. Организаторам желаем успехов. И 26-го все-таки рекомендуем посетить финальные события, потому что выходит, что это все-таки надо увидеть и услышать. Именно. Лучше, как говорится, один раз увидеть, чем много раз услышать. Поэтому мы всех приглашаем. Добро пожаловать. Для прессы вход бесплатный, конечно же, чтобы вы могли осветить все мероприятия. Поэтому, я думаю, вам понравится даже просто поприсутствовать, послушать, проникнуться, вот как Ренат хәзрәт сказал, таким красивым и чтением, и посылами. Хочу поблагодарить площадку Татмедиа за возможность предоставления нам рассказать о предстоящих грядущих мероприятиях. Надеемся, что мы тоже внесем свой вклад в укрепление и развитие наших двусторонних отношений. Ну, а Казань еще раз в мире будет известна как такая столица, где в том числе, кстати, мы в заявлении делаем такой документ, что значит, один из городов, где был напечатан первый Коран типографическим способом. Поэтому это тоже, я думаю, будет полезно для наших гостей. Поэтому еще раз зур рәхмәт сезгә и көтеп калабыз. Рәхмәт. Добро пожаловать. А? Ну, там уже